Тамаша шоу интеллектуаль көңіл әші тапшыруы сізге шираттағы шығарылышын тәқдим ете. Демек, алдағы минутларда қызықлы сұраулар, матур жауаплар һәм әлбәттә мәғлүмат. Бұларның барысы да сіздің үшін шуңа күрә бізден айырыла күрмәгіз. Ғаратәгіше біздің студиябызда ике команда өзара білім күшін сынашырға деп келді вақытыңызға. Созмайша олар білән танышабыз. Сары істәл вәкилләре сіздің ихтибарығызға Камил, Алия һәм Искәндәр бергәләшеп алар дуслар командасы. Олар Казан шәһәре авиатөзелеш районында урнашкан 37-нче гимназияда белем ала. Сәлам, егетләр, кызлар, алкышлар сезнең өчен. Казан шәһәре Совет районының 175-нче мәктәбендә белем алучы дуслар бүген зәңгәр өстәл артында. Азалия, Амир һәм Раила, сезне сәламлибез, бергәләшеп алар фикердәшләр командасы. Тәкъдим итәбез сезгә. Тапшырубыз бәйге формасын алып тора, димәк ахырда һичшиксез без җиңүче исемен ачыкларга тиеш булабыз. Әлеге эштә безгә ярдәмгә экспертыбыз килә, аның белән сезне таныштырып узабыз. Уен дәвамында безнең белән бергә Казан Федераль университетының психология һәм мәгариф институты эксперты, Казан шәһәре 149-нчы лицей мөгаллиме Илдус Җәүдәтуллы Вәлиев. Бик зур рәхмәт сезгә килгәнегез өчен. Сезне ике команда белән таныштырдым. Шартлы рәвештә сезгә тагын бер команданы тәкъдим итәм. Ул да булса күп санлы җанатарлар командасы. Сез бүгенге студияда атмосфера өчен җаваплы, шуңа күрә алкышлар иң элек үзегез өчен, әйдә алга таба бары тик катнашчыларыбызга. Минем исемем Адилә Бектимирова һәм тапшырубызның иҗат төркеме исеменнән сезгә уеныбызның башланганын игълан итәм. Тапшырубызның беренче турын карыйсыз дуслар. Хөрмәтле командалар, иң элек сезгә мөрәҗәгатьтән беренче турда ничегрәк килеп җиттегез безнең студиябызга? Ни рәвешле килеп җиттегез дөресрәге? Атка атланыпмы, җәяү килдегезме? Транспортка утырып килдек. Транспортка утырып килдегез. Әнә шундый җавапны бирделәр безгә командалар. Юкка гына әлеге сораудан башлап җибәрмәдек, чөнки беренче турның барлык сорауларында һәм җавапларында төрле транспорт чараларына тукталып калырбыз. Аңлашылдымы? Алга таба сезне 7шәр сорау көтә. Һәрбер дөрес җавап 1 балл белән бәяләнә. Шунысы да мөһим. Әгәр бер команда сорауга җавапны белмәй икән, сүз көндәш командага күчә һәм шушы вакытта өстәмә балл туплау мөмкинлеге булачак. Дөрес җавап бирәсез икән, 1 балл сезнеке, җавап бирмисез, бер нәрсә дә югалтмыйсыз. Иң элек сорауларның җавапларын сез тактага язасыз, инде соңыннан безгә дә яңгыратырга тиеш буласыз. Җәенке матур формада. Ниһаять башлап җибәрәбез беренче турның сорау өлешен. Беренче булып сезгә мөрәҗәгатьтән дуслар командасы, игътибарлы булыгыз. Сорау. Агачтан эшләнгән ишкәкле һәм җилкәнле хәрби кораб ничек атала? Агачтан эшләнгән ишкәкле һәм җилкәнле хәрби кораб. Әгәр дә сез әзер икән, дуслар, командасы башлап җибәрәбез. Галера дип атала. Димәк, галера дип кабул иттек сезнең җавапны. Инде хәзер дөрес җавапны ишетер вакыт килеп җитте. Мондый төр карап, шуннан да галера дип атала. Безгә билгеле булган галералар яңа эрага кадәр 1000 ел элек ясалган. Ә инде соңгылары 18-нче гасыр ахырындагы сугышларда файдаланган. Әнә шундый иде җавап. Афәрин, 1 балл сезнеке. Киләсе сорауга күчәбез. Ул сезнең өчен фикердәшләр командасы. Дөньяда беренче метро кайсы шәһәрдә барлыкка килгән? Әзермесез? Әзер булсагыз, җавапны яңгыратырга кирәк. Дөньяда беренче метро Лондонда йөри башлый. Лондон дип кабул иттек сезнең җавапны. Афәрин, 1 балл сезнеке. Метрополитен инде гади сөйләмдә метро 1863 елда Лондонда ачыла һәм эшли башлый. Өченче сорау фото сорау рәвешендә бирелгән. Димәк, дуслар, карыйбыз экранга һәм җавап бирәбез. Экран буенча экранда ниченче сан белән бирелгән транспорт Казанда 1899 елдан йөри башлый. Һәм ул нәрсә? Экранда ниченче сан белән бирелгән транспорт Казанда 1899 елдан йөри башлый. Ул нәрсә? Икенче рәсемдә трамвай ясалган. Димәк, 1899 елдан башлап Казанда трамвайлар йөри башлый. Шулаймы сезнең җавап?
Tramvaylar ekranda ikinci sanasında suretlengen. Elbette bunday tür tramvaylar 1899 yılda bulmagan. Onlar bari tek 21. asırdagına barlıkka kelgen. Cevap dürüst. Aferin, bir bal sizning yakta. 4. sıravını yangıratam. Özgürüşlü vagonның tegermeşlerini eğlendire turgan dvigateli nişik atala? Сұрауы азына қатлаулырақ яңғырады, мәлелекен оның жауабы бек жеңіл. Сізден кетіп қала біз әмір. Вагонны тәгәрмәчләр белән итеп җир итергән двигатель мотор дип атала. Әлбәттә, әлеге сұрауның дұрыс жауабы мотор шуңа күрә бір бал сезнең якта һәм біз хаклы рәвештә күчәбез 5-нче сорауга. Үткәргеч торбалар транспортына нәрсәләр керә? Үткәргеч торбалар транспортына нәрсәләр керә? Үткәргеч торбалар транспортына нәрсәләр керә? Атап китәргә кирәк сезгә, Алия. Газ үткәргеч һәм нефть үткәргеч керә. Әлеге төр транспортка газ үткәргечләр һәм нефть үткәргечләр керә. Әфәрин, 6-нчы сорау янә фото сорау рәвешендә бирелгән. Димәк, карыйбыз экранга. Экранда җәмәгать транспорты ничәнче сан белән бирелгән? Ул нәрсә, аның төрен атырга кирәк. Шулай дип, экранда җәмәгать транспорты ничәнче сан белән бирелгән? Сезгә мөрәҗәгатьтә без фикердәшләр командасы. 5-нче рәсемдә җәмәгать транспорты сурәтләнгән. Аның исеме? Метрополитен. Метро. Казан метросы сурәтләнгәнме, юкмы? Таныйсызмы әлеге станцияны? Ягез әле? Әлбәттә станциясы. Әмәт метро станциясы сурәтләнгән әлеге фотода җавап дөрес. Әфәрин, 7-нче сорауга күчәбез. 1-нче урам трамвае кайсы шәһәрдә барлыкка килгән? Димәк, сезгә шәһәрне атарга кирәк, Алия, рәхим итегез. Бу Нью-Йорк шәһәре. 1-нче урам трамвае 1832 елда Нью-Йорк шәһәрендә җибәрелә. Сезнең җавап дөрес. Тимер юлга куелган вагонны пар ат тартып барган һәм ул сәгатенә бары 10 чакрым тизлектә хәрәкәт иткән. Әнә шундый мәгълүмат сезнең өчен 8-нче сорауга күчәбез. Ул сезнең өчен фикердәшләр. Эчке янлы двигатель куелган кораб ничек атала? Эчке янлы двигатель куелган кораб ничек атала? Безнең уйлавыча, эчке янлы двигатель куелган кораб теплоход дип атала. Теплоход дип кабул иттек сезнең җавапны. Әфәрин, бер бал сезнең якта. Теплоходлар 20-нче гасыр башында барлыкка килгән. Инде бүгенге көндә ул сезгә бер бал китерде. 9-нчы сорауга күчтек. Фото сорау. Экранда җир өсте транспорты ничәнче сан белән күрсәтелгән? Ул нәрсә? Җир өсте транспорты. Экранда җир өсте транспорты ничәнче сан белән күрсәтелгән? Ул нәрсә? Җир өсте транспорты 3-нче рәсемдә күрсәтелгән. Һәм ул? Һәм ул поезд. Поезд дип кабул иттек сезнең җавапны. Экранда 3-нче санасында сурәтләнгән. Әлбәттә, фотоларга күз салсак күренеп тора, ул шуннан да җир өстеннән бара. Кабул иттек. Тимер юл нәрсә белән җиһазландырыла? 10-нчы сорау яңгырады. Инде аның җавабын ишетер вакыт килеп җитте. Әмир. Тимер юл рельс белән җиһазландырылган. Рельслы транспорт поездларын йөртү өчен файдаланган җир кисәге. Алар буенча шулай ук локомотивлар, электричкалар һәм поездлар хәрәкәт итә. Әфәрин, рельс иде әлеге сорауның дөрес җавабы. 11-нче сорау. Казанда Россиядә иң беренчеләрдән булып йөри башланган омнибуслар ничә урынлы булган? Беренче омнибуслар ничә урынлы булган? Рәхим итегез, Алия. Беренче омнибуслар 12 кешелек булган. 12 кешелек дилижанслар, икенче төрле итеп әйткәндә, омнибуслар Казанда 1854 елда йөри башлый. 12-нче сорау, фото сорау. Ничәнче сан белән күрсәтелгән транспорт тизлекне сәгатенә 2000 чакрымга кадәр җиткерергә мөмкин? Ул нәрсә?
Шулай итеп, ничә часа белән күрсәтелгән транспорт тизлекне сәгатенә 2000 чакрымга кадәр җиткерергә мөмкин. Ул нәрсә? Икенче сурәт ул очкыч, ул 2000 сәгатькә чакрым тизлеге җиткерә ала. Димәк, сезнең җавапны без икенче санасында сурәтләнгән очкыч, ягъни самолет дип кабул итәбез, шулаймы? Афәрин, җавап дөрес. Дәвам итәбез. 13нче сорауга килеп җиттек. Димәк, һәрбер командага бары берәр генә сорау калып бара. Беренче пароходларда ишу винтлары урынына нәрсә куелган була? Шулай итеп, дуслар, командасының вәкиле Алия, сүз сиңа. Безнең җавап тәгәрмәчләр. Тәгәрмәч дип кабул иттек. Беренче пароходлар чыннан да тәгәрмәчле була, ләкин пароходларда тәгәрмәчләр ватылса дип җилкәннәр дә сакланып калган. Инде 19нчы гасырның беренче яртысында пароходларга тәгәрмәчләр урынына ишу винтларын куярга өйрәнгәннәр. 14нче сорау ул беренче турның соңгы соравы. 1770 елда ясалган беренче пар машинасы сәгатенә күпме чакрым тизлек белән хәрәкәт иткән? Мен 1770 елда ясалган беренче пар машинасы сәгатенә күпме чакрым тизлек белән хәрәкәт иткән? Сезнең өчен сорау, Әмир. Безнең җавабыбыз 4 чакрым сәгатькә җитә ала. Ни бары 4 чакрым тизлек белән хәрәкәт иткән әлеге машиналар, бу машиналарның алдында пар котелы торган. 15 минут сайын туктап, котел астына учак куярга кирәк иде. Әнә шундый машиналар барлыкка килгән иде 18нче гасырда. Шулай итеп, беренче турны йомгаклап торабыз, хөрмәтле катнашчылар. Нәтиҗәләргә килгәндә үзегез дә аңлагансыздыр. Нәтиҗәләр 100%, ягъни 7гә 7. Бер тигез бара командалар барысы да үзгәрергә мөмкин, чөнки алда безне икенче блиц туры көтә. Тамчы шоу интеллектуаль күңелләш тапшыруның икенче турын карыйсыз дуслар. Әлеге тур иң кыска тур булып санала, әмма дә ләкин шушы вакытта ул иң кызык турларның берсе. Ни өчен? Чөнки бу турда катнашчыларның җаваплары вакыт белән шикләнгән. 1 минут вакытында ничәдер җавап бирәләр безнең катнашчылар, шуның кадәр бал туплылар үзләренең командасы файдасына. Башлап җибәрәбез сездән Раилә, фикердәшләр командасының вәкиле. Әзерме син? Әйе. Кагыйдәләр аңлашыламы? Әйе. Кыска сораулар, кыска җаваплар, барысы өчен 1 минут, ягъни 60 секунд вакыт. Әйе. Әзер булсаң, башлыйбыз. Әзерме? Башладык. Цирк сүзендә Ц хәрефеннән соң кайсы хәреф языла? И. Дөрес. Кыяр кабагы нинди төстә була? Яшел. Дөрес. 16ның тамырасы ничәгә тигез? 4. Дөрес. Кара кайга рус телен ничек тәрҗемә ителә? Грач. Дөрес. Дәртман тул кем? Язучы. Дөрес. 16 саны җепме такмы? Җеп. Дөрес. Майами шәһәре кайсы илдә урнашкан? Америка. Дөрес. Тургай ябалык кайсы кыш төнлә ауга чыга? Ябалак. Дөрес. Тәмле сүзе кайсы су төркеменә карый? Сифат. Дөрес. 10-ны 5-кә бүлгән җавап. 2. Дөрес. Җир шарының кайсы материга А хәрефенә башлана, Я хәрефенә тәмамлана? Австралия. Дөрес. Слива җир җиләге кайсы җиләк җимеш төшсез? Белмим. Җир җиләге чулман ул нәрсә? Шулман елга. Дөрес. Татар алфавитының беренче хәрефе. А. Дөрес. Гәбәдия пилмән буларның кайсы итләр ризык? Белмәм. Дөрес. Күпмени кәрі сорауларына кайсы су төркеме җавап бирә? Сан. Дөрес. Спорт ярышларында 3нче урын алган спортчыга нинди медаль бирелә? Бронза. Дөрес. Термометр ярдәмендә нәрсә үлчиләр? Градус, погода. Ягъни температураны. Афәрин. Көндәш команданы вәкиле Камил, синең белән дәвам итәбез икенче турны. Шулай бер яклырак булыр әңгәмә, ягъни миннән сораулар, синнән җаваплар. Аңлашыламы? Барысы өчен шулай 60 секунд, ягъни 1 минут вакыт биреләчәк. Әгәр белмисең икән, алга дип әйтәсең, без алга күчәбез. Әлеге турда сораулар кабатланмый, әзер булсаң, башлыйбыз. Әзерме? Әйе. Башладык. Гадел сүзендәге хәрефнән соң кайсы хәреф языла? А. Дөрес. Шалкан кабагы нинди төстә була? Белмим. Сары. 25-нең тамыр асты. Белмим. 5. Шәүкә сүзе рус теленә ничек тәрҗемә ителә? Ага. Галка. Җәүдәт Фәйзи ул кем?
Белмим. Композитор. 8 саны җепме такмы? Җеп. Дөрес. Атак. Дөрес. Мюнхен шәһәре кайсы илдә урнашкан? Америка. Германия. Күгәрчен Саескан кайсы кыш оясына ялтыравыклы предметлар ташый? Белмим. Саескан, син мин сүзләре кайсы сүз төркеменә карый? Син мин? Исем. Алмашлык 4-кә 5 тапкырларга җавап. 20. Дөрес. Россия дәүләте кайсы материкта урнашкан? Евразия. Дөрес. Кабак редис буларның кайсысы тамыр азык? Кабак. Редис. Новосибирск ул нәрсә? Шәһәр. Дөрес. Алфавитта Г хәрефеннән соң кайсы хәреф килә? Д. Д. Кыстыбый борч буларның кайсы татар халык ризыгы? Кыстыбый. Дөрес. Ничек, ни рәвешле сорауларына кайсы сүз төркеме җавап бирә? Ничек, ни рәвешле? Белмим. Рәвеш. Аз гына югалып калдың, әмма ләкин йөреп чыктың, һәм әлегә тур синең өчен артта калды. Икенче турны без кайчак икенче чиреккә тиңлибез, чөнки ул шулай күз ачып йомганчы үтә дә китә. Инде нәтиҗәләргә килгәндә алар түбәндәгечә беренче булып пешкә фикердәшләр командасының вәкиле Раилә керде һәм ул 18 сорауның 17сенә дөрес җавап бирде. Әйдә аның көндәшләре, дуслар командасының вәкиле Камил азына дулкынланып калды. Алайда 16 сорауның 7сенә дөрес җавап бирде. Гомуми нәтиҗә әлегә 14-кә 24, алда фикердәшләр командасы. Өченче турда без командаларга 2 төрле бирем тәкъдим итәбез. Беренчесендә исә экранда фотосурәт. Фотосурәттә танылган шәхес булачак. Аның турында безнең командалар ниләр белә? Буларның барысында көтеп калабыз аларның чыгышларында. Иң мөһиме безнең өчен кыска гына тормыш юлы, аның иҗат җимешләре һәм әлбәттә мактаулы исемнәре. Карыйбыз экранга һәм җавап бирәбез. Сезнең өчен фикердәшләр. Фикердәшләр командасының вәкиле Азалия сезгә мөрәҗәгать итәбез. Экранда сез кемнең фотосурәтен күрәсез? Минем уйлавымча, фотосурәттә София Губайдуллина күрсәтелгән. Ул 1931 елның 24 октябрендә Чистай шәһәрендә дөньяга килә. Балачагы һәм яшьлеге Казан шәһәрендә уза. Мәктәпне бетергәч, ул Казан консерваториясендә белем ала. София Губайдуллина бик күп әсәрләр язган. Мәсәлән, Кыйсаи, Сөембикә, Дәрвиш һәм башкалар. 2002 елда ул Германияга гаиләсе белән китә һәм шунда иҗат итә. Әсәрләренә килгәндә, син аз гына бутап киттең булса кирәк, көндәш командага мөрәҗәгать итеп карыйк әле шушы очракта. Әсәрләренә тукталып килгәндә, беләсезме әсәрләрен? Рәхим итегез. Тупларга ясагыз була. Тиз генә. Фикердәшләр командасының җавапларын тулыландырыр өчен сезгә мөрәҗәгать итәбез, дуслар командасы. Әсәрләргә килгәндә ниндиләрен беләсез? Танылган әсәрләре Чучело, Бегущая по волнам, Вертикаль һәм Маугли әсәрләре. Кабул итик сезнең җавапны. Нәтиҗәләргә килгәндә, аларны безгә экспертыбыз яңгыратыр. Аналогик бирәм сезнең өчен, дуслар командасы. Карыйбыз экранга һәм җавап бирәбез. Экранда кем сурәтләнгән? Аның турында сез ниләр беләсез? Әгәр дә сез әзер икән, башлап җибәрергә була. Язучы һәм композитор Мәсгудә Шәмсетдинова 1955 елда Башкортстанда туа. Казахстандагы музыкаль училищесында, Казандагы консерваториядә белем ала. Хәзерге вакытта Америкада Сиэтл шәһәрендә яши һәм иҗат итә. Аның танылган әсәрләре Симфония сюиты, Махди, Кысаи Сөембикә, Тукай әкиятләре, Симфония, Чингисхан һәм башкалар. 2005 елда
Кушариф мәчете ачылганда, Мәскәүдә Шамсетдинова язган музыка жаңгырый. Әфәрин Искәндәр, әлеге алкышлар синең өчен кыска, әмма шул ук вакытта эчтәлекле һәм дөрес. Алда безнең командаларны тагын бер соңгы бирем көтеп кала, ул да булса хаталар өстендә эш. Әлеге чиракта без сезгә, хөрмәтле укучылар, хәрефләре төшеп калган сүзләр һәм сүз тезмәләр тәкъдим итәбез. Төшеп калган хәрефләрне барлау сезнең өстегездә һәм сезнең биремегез әлеге өлештә. Аңлашылдымы? Барлык сүзләр һәм сүз тезмәләр махсус бланкларда һәм шулай экранда булачак, шуңа күрә дуслар, сез дә безгә кушылып уйнагыз. Катнашчыларыбызның җавапларын бергәләшеп тикшерәбез. Беренче сүз тезмә Галиҗанов китап сезнең өчен фикердәшләр командасы. Безнең уйлавыбызча, Галиҗанов китап монда Е хәрефе төшеп калган. Е хәрефе дип кабул иттек сезнең җавапны. Алия Рәхимов, сезнең җавап. Безнең җавап бу сүздә хәрефе төшеп калган. Хәрефе дип кабул иттек. Бар игътибар экранга, дөрес җавапны белер вакыт килеп җитте. Кызганыч, әлеге өлештә бер команда дөрес җавап бирмәде һәм бер балны берәү дә уйнатып үзенең копилкасына алмады. Дөрес җавапка килгәндә А хәрефе төшеп калган иде. Исегездә калдырыгыз, дуслар, кабарынкы өслек. Бу сүздә Н хәрефе төшеп калган. Н хәрефе дип кабул иттек. Безнең уйлавыбызча, бу сүздә Ң хәрефе төшеп калган. Димәк, бер команда Н хәрефе дип уйлый, икенче команда Ң хәрефе дип уйлый. Дөреслеккайсы якта? Карыйбыз экранга. Әлбәттә, дуслар, командасы хакыйкатькә якынрак, шуңа күрә бер бал сезнең якта. Әфәрин. Дәвам итәбез өченче сүз тезмә белән. Гыйльман абзый. Безнең уйлавыбызча, бу сүздә хәрефе төшеп калган. Кабул иттек сезнең җавапны. Алия Рәхимов. Нечкәлек билгесе төшеп калган. Димәк, сездән нечкәлек билгесе дигән җавапны алдык. Карыйбыз экранга һәм тикшерәбез. Ул нәкъ менә Гыйльман абзый булырга тиеш һәм биредә нечкәлек билгесе төшеп калган иде. Дүртенче сүз тезмә. Көмеш алка. Безнең җавап Е хәрефе төшеп калган. Е хәрефе дип кабул иттек. Көндәшләрнең фикерләрен белер өчен сезгә мөрәҗәгать итәбез. Без дә шулай уйлыйбыз, көмеш алка Е хәрефе төшеп калган. Е хәрефе дип уйлый командалар. Экранга карыйбыз. Экранда безгә шуның турында искәртеп тора. Патша тәхете. Безнең уйлавыбызча, патша тәхете сүзендә Х хәрефе төшеп калган. Гадәттә без аны каты Х һәм нечкә Х хәрефе дип аерабыз. Сез каты Х хәрефе турында сүз алып барасыз. Алия. Безнең җавап Г хәрефе төшеп калган. Карыйбыз экранга һәм тикшерәбез. Әлбәттә, тәхет сүзендәге хәрефе булырга мөмкин дә түгел. Каты Х хәрефе турында сүз бара иде әлеге чиракта. Мәгърифәт нуры. Безнең җавап хәрефе төшеп калган. Димәк, ул мәгърифәт. Мәгърифәт. Ярар, кабул иттек. Безнең уйлавыбызча, мәгърифәт нуры калынлык билгесе төшеп калган. Карыйбыз экранга һәм тикшерәбез. Бу чиракта фикердәшләр командасы бер бал сезнең якта. Һәм шуны да әйтәсе килә, бу безнең уеныбызның соңгы биреме иде. Нәтиҗәләргә килгәндә, алар ничегрәк икән бүген, кайсы командага җиңү бәхете елмаер. Моны белер өчен сүзне экспертыбызга тапшырабыз. Илдус Җәдәтович, рәхим итегез. Хөрмәтле дуслар, бүгенге уеныбыз безнең транспорт чараларына багышланган иде. Һәм уеныбызга нәтиҗәләр түбәндәгечә. Өченче тур безнең 2 өлештән торды. Беренче өлешендә бирелгән фотосурәттәге шәхесне танып белергә, аның тормыш юлы белән кыскача гына таныштырырга иде. Фикердәшләр командасы фотосурәттән танып белделәр шәхесне, тормыш юлында бераз гына ялгышлыклар җибәрде, шул сәбәпле аларга 2 балл бирдек. Дуслар командасы тулы җавап бирде, фотосурәтне танып белде, тулы дөрес җавап бирде, аларга 3 балл. Һәм аларга көндәш команданың җавабын тулыландырган өчен истәмә 1 балл бирелде. Икенче өлеше кичкенә генә диктант формасында
берілген сөз тізмелердегі хәриф хаталарын куярга иде. Бу өлештә 2 командада 3 балл туплады. Уйныбызга гомуми нәтиҗә. Дуслар командасы 21 балл туплады. Фикердәшләр командасы 29 балл туплап, җиңүче исемен яулады. Котлыйбыз сезне, укучылар. Афарин. Шулай итеп, тамчы шоу интеллектуаль күңел эш тапшыруның бүгенге чыгарылышының җиңүчеләрен сезгә тәкъдим итәм. Ул да булса фикердәшләр командасы. Без сезне котлыйбыз һәм алкышлыйбыз бүген. Сез беренче урында. Дуслар командасы бүген көмеш медальле 2нче урында. Без сезне шулай ук котлыйбыз һәм алкышлыйбыз. Гадәттәгечә бездән сезгә истәлекле бүләкләр, аларны безгә тапшырыбызның фәнни консультанты Әнвәр Рәхмәтуллы Хуҗа Әхмәтов җиткерә. Бик зур рәхмәт аңа. Аннан тыш Галескар Камал исемендәге Татар академия театры безнең катнашларыбызның барысында үзләренең иң матур спектакльләрдә көтеп ала һәм чакыру билетларын тәкъдим итә. Камал театрына рәхмәтләребез шиксез. Рәхим итегез Камал театрына. Ошо урында ойныбызга нокта куябыз, хөрмәтле катнашлар. Сезгә студиябызны ямьләндереп килгәнегез өчен зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Алга таба очрашырга насыйп булсын. Әйдә сезнең белән хөрмәтле телевизор караучы дусларыбыз, без сау булашып торабыз. Алдагы атналарда шулай ук тамчы шоу интеллектуаль күңел эш тапшыруын карарга онытмагыз. Исән-амин булыгыз.